Bugün vəqdə edilgənçə biz Tübən Nırlat'ta Simayev festivalında автор başqaruşuğa en qadirli kişilərdən eksklüziv intervyular, Simayev festivalının en көңілі моментарын biz sizə təqdim etергə әзірбіз. Эфирда шоу-біз, һәм biz başlayırıq. Oğlan oğlana da var yılga, ismi ağın Kandırşan. Kandırşan'a balın sözlülere, kalaşalım şunu büyüklülere. Benim mırladım, sizde yüklü balaşan. Balaşanlar yer, gülgenler, mengi katırımda kalaşan. Benim mırladım, sizde yüklü balaşan. Balaşanlar yer, gülgenler, mengi katırımda kalaşan. Tuğanlar, kösakla güzeli birbirinizle, kösaklağız, tuğanlaşıp yaşayın. Firdus Simayev degan жол аншлаг, концертлар, büyük көп корпоративлар, bayramlar degansiz. Firdus qoyan taptың вакытны оештыручылары шактый зур көч таләп итә бит. Bu tilek köpten yeriydi yüreğimde. Bizning Tübən Nırlat'ta 19 yıl Sabantoy bulmadı. Biz bu yıl Sabantoy değil, Simayev Fest degan yana proyekt açtık. Mında endi 20'den artık tanılgan artistler kayıttı. Şunun arasında legendar jırçımız Hamdun Apada bizning bilen, Rifat Zaripov, Salavat Minikanov, Güzelim bilen, Irnaz Safiyullin, Helegi Nazırlı mine, Rozalia Gumirova, hem başkaları bek köp. Görüp durasız. Belki yine şurayı başlamışı vergenik. Bu indi rayun bayramı formatında uzdu. Bu birinci tapkır. Benim idditilagim her birisinin aşağısını idi. Hem bu bayramını Simayev Fest bırıntını alıp şu Tübən Nırlat meydanında eremelikte yıl sayını uzdurgan nasip olsun idi Rabbim bir Allah'ım. Bir gülbesem kile kızlarından, İzlersem suyu sözlerinden, şiller bulup sarılasım kile, yalanlaya uzan izlerinden. Nay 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 Әлегіне сахнадан жүгіріп түсті біздің яңа Илназ Сафиуллин. Илназ, сәлем, Сабантуйлар сезонын ашып жібердім деп айта аласың енді? Аллаға шүкір, менә Фирдус дус үшін бик шатмын, чөнки 19 ел Сабантуй булмаган һәм менә ашып җибәрдек. Берничә атна элек алданып миңа әйтеп куйган иде, Илназ, син монда кирәксең дип. Һәм теге бер-беребезгә шулай булышып яшибез. Рәхмәт чакыруына. Илназ, менә Сабантуйда сиңа ең кызыклы булган уен, нинди уен ул? Беләсезме, менә бик күп кеше моны белеп бетерми. Мин үзем теге студент чакта авыр атлетика буенча икенче урыннарны яуладым республика буенча. Шуңа күрә миңа күбрәк теге йөк күтәрү, гер күтәрү ярышы ошый үземә. Шулай ук кызыклы уеннар, теге каймакка, сөткә, теге битне маншып дип һәм үзебезнең милли көрәш ошый әлбәттә, милли көрәш. Менә гер күтәрү буенча ярышларда катнашып йөрдем дидең. Димәк, сез киләчәктә әле бәлки клипларда без гер күтәрүче Илназ Сафиуллинны Бәлки, миңа калса теге Сабантуй образы, Сабантуй батыры образын берәр клипта әлбәттә кулланырга кирәк киләчәктә. Шундый традицион. Onu vergen şaktan niye dikildik, mini kavat pislendirip siye mittidik. Onu vergen şaktan niye dikildik, mini kavat pislendirip siye mittidik, siye mittidik. Gidek, bizlerine dur karan pisini siye, min bilginde kütlem veren siye gidek. Bizlerine dur karan pisini siye.
Әле генә сәхнәдән безнең янга йөгереп төште Винер Сәлимов. Винер, ничек сиңа Нурлат тамашачысы? Нурлат тормышы бик көчле. Бик көчле шунда якты итеп каршы алдылар. Инде шунда алкышлар бик көчле булды. Минем беләм буенча, менә бөтен сабатларга караганда Нурлат мош аерылып тора, нык аерылып тора. Ә син моңарчы Нурлат халкы өчен чыгыш ясаганың бар имы? Если честно, менә юк. Юк, беренче тапкыр Нурлатка килгәнем бар иде, укыган вакытта без хор белән укыганда киләдек. Ә булай минем Нурлат халкы өчен булай җырлаган юк я. Үзенә күрә бер революционер инде монда хәзер. Алай дип әйтмим инде дә, ләкин менә эшем тулы шатлык инде. Насыйп булсын. Менә безнең Түбән Нарат халкы бик актив халык ул. Бик менә эшчән халык ул, уңган халык, ярдәмчел халык. Күрдәсендә монда патриотик хисләр, туган якка булган шулай шашып торган мәхәббәтне кем тәрбияләде дип уйлыйсың? Тәрбия беренчедән нәселдән килгәндер. Әти-әнидән килгән, укытучыларымнан килгән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шулай язгандыр инде. Күрдәсендә шактый гына көч куелганы күренеп тора, әйме? Ләкин бит әле кыйммәтле бүләкләр дә бар. Ярдәм итүчеләр булдымы, әллә бу сезнең команданың җилкәсенә төшкән материаль чыгымнармы? Ярдәмгә килгәндә менә өстәл ачуларны Систайдан Марс Вагизович ярдәм итте. Пируклар, ипиләр белән Леногорск якларына карабайлар алып кайттылар. Минем якын дусларым Ринат белән Резида апалар. Ә инде менә основной бүләкләрне, кер машиналарын аларны үзем алдым. Ярты миллионга кадәр акча китте. Ләкин бу бәйрәмне бер нинди миллионга да алыштырып булмый. Син бик канәгать. Мин канәгать. Аллаһ теләсә насыйп булса, без бу бәйрәмне дәвам итәчәкбез. Минем янәшәмдә Фирдус Тимаевның әнисе Галия апа менә сорыйсы килә. Без бит инде артистны күрәбез һәр вакыт яхшы кәефтә, елмайган килеш. Ә менә өйдә арып кайткан Фирдус Тимаев нинди ул? Була инде шундай моңсу вакытларда тырышмый күрсәтергә. Мин арга әйтәм, улым әйтәм, нинди генә авыр вакытлар булса да, ишеңә җут, ират җөрәгендә җигәрләгән ат ятырга тиеш. Күрсәтергә тырышма. Аллаһка шөкер. Нинди генә шатлар булса да, шауып кайтып керә, үп кочаклап ала, исәнләним дип. Апасын мине бергә, менә постоянно. Аллаһка шөкер. Менә соңгы елларда Фирдусның ирешкән уңышлары шактый. Арада иң дип сез кайсын әйтә алырсыз? Мин арада иңнәре дип. У бит инде быел 3нче алтын бары салды. Иңнәре минем җөрәгемә сиңгән, аның бала вакыттан калдырып киткән 15 яшьлек училище буенда 15 яшьлек сабый чагы җөрәгемдә. Аннан беренче алтын бары салганы, икенче, өченчесе. Менә җөрәгемдә, ана җөрәгендә шушы шатлыклары. Горурланып. Горурланам, балам өчен бик горурланам. Нурлат Мишәре Фирдус Тимаев. Иң популяр автор башкаручы Фирдус Тимаевны җиңү белән тәбриклибез. Һәм әлбәттә инде алтын барсыны һәм татар җыры дипломын тапшырабыз. Фирдус, әлеге алкышлар сиңа. Мен бу Фирдуска бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу бит халыкны уятты. Монда 19 ел булмаган Сабантуй. Ана күреп торасыз, халык ничек сусаган үзенең талантлы кешеләренә, уен көлкегә сусаган. Ул халкы теләсә кайшап йөри алмый бит инде ул. Вот, ана чыкканы чыга, гомум менә бу основной халык шушында бер нәрсә күрмичә ята бит инде. Зур рәхмәт. Сезгә дә халык белән аралашып менә шушай материаллар җыйганыгыз өчен. Менә бик яхшы ял итәбез. Беренче тапкыр үткәрә бит, бик югары уровеньда, бик югары дәрәҗәдә. Беренче тапкыр өчен искиткеч матур бәйрәм бөтен халык өчен. Һәм күпчелек менә дусларын, артистларны, бик күп коллегаларымны менә бүген күрдем. Фирдус белән танышкан вакытларыгызны хәтерлисезме? Эстрадага килеп кергән, ташкын булып килеп кергән Мишәр егете нинди иде ул вакытта һәм үзгәрешләре бармы бүген? Фирдусны мен күптән беләм бит. Бу Нурлатта эшләгән вакытыннан ук беләм мин аны. Без аның белән концерттан соң сөйләшеп утырган вакытларда булды. Ләкин мин
Firdos'una bu katlı разносторонний талантлы дип белмидер инде ул вакытта. Чөнки ул темага сөйләшелмәгән. Бәй сездә Барыс медиада кинәттән сәхнәгә килеп чыккач каттым. Мин әйтәм, бу менә нинди егет булган икән дип. Сабантуй сезнең өчен нәрсә ул? Сабантуй ул безнең өчен татарның иң зурлардан зур бәйрәме. Кичкенә чактан менә әлдә исемдә урамлардан атлар китеп узып китәдер. Анда ниндидер бәйгеләр, сөлгеләр, әниләр, әбиләр алып чыгып салалар. Мин карап каладыр, ат артыннан чабадыр. Аннары төшәдер, шулай итеп Сабантуй булган җирләргә бер зур бәйрәм, зур бәхет бу. Менә шушы безнең милләтебездә, безнең татарлыгыбызда, менә татар дөньясында, үзебезнең Казаныбызда, Татарстаныбызда менә шундый зур матур бәйрәм булуына. Менә Фирдус игълан итте бит инде бүген сәхнәдә минем дусларым гына ди. Син хәтерлисеңме сезнең беренче танышуларны? Сезне аңлавымча башкаларга караганда Фирдус белән ныграк җипләр бәйли бит инде, сөйләп китә шул хакта. Без Фирдус белән таныш. Минем уйлавымча, иң беренче мин баштан конечно Риздасы белән таныш идем. Ризда белән без инде бергә укыдык. Дисәк бу миннән астара группада укыды. Без бергә укыганда Фирдус белән таныштырды. Әле вакытта мин әле банкетларга гына җырлый идем. Шунда инде этәргеч булып Фирдус әйтә, тәк тормай, давай әзрәк писада сәхнәгә клиплар төшер дип. Шунасын менә Фирдус белән шунда танышып китте инде безнең. Инде шунда аны инде мин нәрсәгә әйтәм, может иң беренчеләрдән дә булгандыр ул. Минем өчен җырчылар арасында инде аның этәргече булды. Шуңа мин думаю, ближедер. Барсынан да караганда якынрактыр дип уйлыйм. Шуннан ул сине алып килде Барс Рекордс компаниясына һәм китте Винерсалин. Җырлары китте. Ул инде тәк торма, тагын җырлар яз. Теге әзрәк акыл ягына өйрәтте. Шулайрак яз, булайрак яз дип теге этәргеч булды ул дисәң белән. Менә хәтерлисеңме кайчан соңгы тапкыр җиләккә барганыгызны, мәтрүшкә җыганыгызны, мунчасы бер кесе бәйләгәнегезне? Мунчасы бер кесен елда бәйлим. Август башы белән бәйлим, ни өчен? Августта җыган кыелмый. Җиләккә мин 3 ел таму назад бардым. Күп итеп 3 елына түгел, безнең балага 4 яшь туа июльдә. Менә бала туганда 4 ел элек барганмын икән. Бик каты җиләк җыйдым, ул елда җиләк каты булды. Узган елны әзрәк җыеп кала алдым. Менә шул вакытка безнең Сабантуйлар туры килә. Өйдә булмыйчы без иногда җыя алмый калабыз. Харап буласыз. Харап була. Әлеге тапшыруда нәрсә күрергә телисез дип сорагач, тамашачыбыз безгә Фирдус Тимаевның тормыш иптәше Риздәне һәм аларның бәләкәй улларын дип җавап бирде. Шуңа күрә без бүген Тимаев фест белән Сабантуй белән генә чикләнеп калмыйча, Фирдусларның өйләренә дә килдек. Риздә, сәлам. Риздә, менә иң беренче сорысы килә. Менә бүген син безне сеңлең һәм бәләкәй улың белән каршы алдың. Фирдусның шундый тыгыз гастроль графигы, гомумән аның өйдә булырга вакыты бармы, бала карашырга вакыты бармы? Без аның белән бергә бала белән гастрольдә йөрибез. Баланы бергә гастрольдә карыйбыз. Дөресен әйткәндә, минем дә вакыт, аның да вакыты менә шул эш вакытына туры килә бала карау. Элгәрәбез, бер-беребезгә булышабыз. Соңгы елларда гына шуның кадәр нык популярлык килдеме? Бер-бер атлы алынган 3 алтын барсыны бар. Үзгәрдеме, Фирдус? Юк, шундый юк. Менә алтын барысларны алган саен аның менә тырышлыгы күбәя. Ул тагын аның омтылышы күп. Аңа менә халык белән эшләү бик ошый. Ул менә өйгә кайткач та инде яңа сезонга нинди анекдотлар уйлап чыгарый микән, каян приколлар алый микән дип менә тырыша ул. Менә аны үзгәртми, ул аңа стимул бирә искә күтәрелергә киләчәктә.
Alayım diysen allar var, izim diysen güller var. Ağırlıkны жеңер үшін yarı yarı dostlar var. Allar gördüm almadım, güller gördüm ismedim. Ağımız suday, uzganımda sizmedim. Allar gördüm almadım, güller gördüm ismedim. Ağımız suday, uzganımda sizmedim. Ağımız suday, uzganımda sizmedim. Firdus'un buna is alıp bitirem de ilenem de birgen sizleri ışın kaçtır izde. Әлеге ини жиһазлауда кемнең көче керде, ниндирәк күзаллаулар, гомумән ничек әзерләдегез әлеге йортны? Син әзергә килсәң дә, аның битендә калган бөтен жиһазлау, ремонт эшләре хатын-кыз җиткәсенә төшкәндер. Без аның белән очрашып йөргәндә үк, менә ул өйне сала башлаган иде инде. Без аның белән ике кибетләрдә йөреп, абыйлар сайлап, ишекләр сайлап, менә бөтен эшне бергә башладык. Бергә башкардык. Җиһазларны алып бит инде. Бөтен әйберне бергә интернеттан карыйбыз да, менә матур интерьерлар шуңа ошатып инде, үзебез дә өйгә алырга тырышабыз. Бергә. Менә Резидә bütün артистлар да бит инде Казанга тартыла. Казанда яшәүне кулай күрә. Әйтергә ярый микән, сез дә бит инде хәзер Казанда фатир алдыгыз, ләкин һаман да сез Нурлатта яшәүне кулайрак күрәсез. Күпме чакрым барып бер арасы бар бит инде аның бала белән йөргәндә, бигрәк тә ни өчен һаман Нурлаттан китә алмыйсыз, Резидә? Без менә гастрольдән бик арып кайтабыз. Кешедән, менә бу шоудан. Менә безгә килгәндә үзегез күрдегез, безнең юлда начар, безнең күршеләр дә юк. Без кыр уртасында торабыз дисәк тә була инде. Менә монда кайтабыз да безгә рәхәт, тынычлык. Киләчәктә дә Резидә шулай бер-берегезгә юл куеп, матур сабыйгызны тигезлектә үстерегез. Әнә чакыра инде ул сине. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга, рәхмәт кунакчылыгыгызга. Birden birin seni minin gelişinde yanıma siyu gazaplar salma benim yalnız canıma. Birden birin seni minin gelişinde yanıma siyu gazaplar salma benim yalnız canıma. Her küresine yarattım, sen ağına can attın. Yandır eyle yüreğimni, gider eyle üzerimi. Bir küresine yarattım, sen ağına can attın. Yandır eyle yüreğimni, gider eyle üzerimi. Kazan gitti. Шушы урында Нурлаттан жагда ителгән коеннар репортажыбызны тамамлап, сезнең белән саубуллашам. Нәкъ бер атнадан ТМТV каналында кабат күрешербез. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.